Алдагы котлау сәламен без Яңа Кулатка авылыннан алдык. Бүген 26 июнь көнне үзенең матур туган көнен сөекле улыбыз Фәнил Фәнисович каршылый. Иртәгә 27 июнь көнне юбилейлы гомер бәйрәмен сөекле киленебез Лилия да каршы алачак. Икесен бер тигез пар итеп, матур, онытылмаслык гомер бәйрәмнәре белән ихластан котлап, аларга җылы теләкләребезне без Яңа Кулатка авылыннан әтиләре Фәнис Алимҗанович, әниләре Рина Римовна, абылары Марсель, Мәскәү шәһәреннән апалары Юлия, тормыш иптәше Евгения, уллары Даниил белән җиткерәсебез килә. Язмыш бер район балаларын Яңа Кулатка һәм Яндука авылы кызын бергә очраштырып, күркәм мәхәббәт кабызды. Матур гаилә төзеп, алар ерак Мәскәү шәһәренә күчеп киттеләр. Шөкер, улыбызны без кичкенәдән үк чын ир бул дип тәрбияләргә тырыштык. Эше дә аның хәленнән килде, сүз сөйләргә дә ул бик оста иде. Укып бетереп хезмәт юлын башлап җибәрде. Бер генә көндә ул безнең йөзебезгә кызыллык китермәде. Шиләгенә күрә капкашы дигәндәй, шундый ук матур тәрбияле яр да тапты ул. Киленебез Лилия да исеменә җисеме туры килә дигәндәй, күркәм чәчкәдәй бик матур хылыклы, йомшак күңелле балабыз булды. Икенче кызыбыз кебек ул безгә карата да бик игътибарлы кеше. Балакайларыбыз, бүгенге тормышыгыз матур, күзләребезне генә тидермәйек. Алда да шулай, бер-берегезгә нык терәк һәм кирәк булып, арагызга кеше кертмичә, кеше сүзе тыңламыйча, сөеп торыгыз. Саудыгыгыз нык, эшләрегез гел тауга каршы, уңышлар гел юлдаш булсын. Безгә дә ешрак кайтып, ике яклап әти-әнине тигез күреп матур яшәгез. Эшләрегез сокландырырлык булсын. Фәрештәләр үзләре сезне канатлары астында саклап йөртсеннәр. Бик матур пар, күзләр тимәсенчә. Улыбыз да, күркәм кызыбыз. Икегезне бергә бүген котлап, изге теләкләрне юллыйбыз. Сәламәтлек, ансы бик кирәк ул. Вакыт узгач моны аңларсыз. Дөрес әйткән әти-әниләр дип теләкләрне кабат тыңларсыз. Мәхәббәтне бушка теләмибез. Хисләрегез чыннар булсыннар. Барлык борчу мәшәкатьләр улым гаиләгездә артта калсыннар. Сөенеч итеп балаларыгыз тусын. Без дә оныкларны күриек. Шөкер икән, балалар бәхетле, димәк, без икеләтә диек. Һәр туган көн сезгә өмет бирсен, ышанычын өстәп китерсен. Уңышлары йылдыз яңгыры булып, күк йөзеннән сезгә сибелсен. Котлы булсын күркәм бәйрәмегез, икегезне тигез күрәбез. Сездән дә юк кадерлерәк кеше, безнең өчен балалар диябез. Кадерле Фәнил һәм Лилия, матур бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Керһеҙ йылмайыуҙарың йәнгә дәуа, яғымлы һәр һүҙең йәнгә балдай тама. Һин шатлығым, ҡыуанысым, берҙән-берем, һинең өсөн йәшәйем бит был донъяла. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул. Наглы гөлем, бәхет ҡошом, таянысым, оҙон ғүмер һорайым һиңә Хоҙайҙан. Ғаилә бәхете һиңә мин теләйем, барлы үтһен ине һинең тормош юлың. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы
минең өсөн.